институтыбызда бүгінгі күндә 3000-дән артык студент білім ала. Шуларның 1200-дән артыгы татар филологиясы һәм мәдәнияте бөлегендә укучы студентлар. Ягъни тулайым караганда күз алдына китерү өчен институтның эштән бері, хәтта эштән береннән артыгы ул татар филологиясы һәм мәдәнияте юнәлешендә эшләүче укытучылар һәм укучы студентлар булып чыга. Катышып киткән бакалавриатта безнең 45 урын бар. Бюджетта караган һәм тагы республика безгә бирә татар теле әдәбияты һәм башлангыч мәктәп укытучыларына шулай ук 25 урын. Шуларны санасак, бу мөмкиндә якынча 6 хәтта бер урынга 8 кеше тәкъдим итә. Әгәр дә быел без татаристика белән магистратура программа ачса, киләсе елда безнең түркология юнәлешендә магистратура программасы ачырга җыенабыз. Чөнки Казан ул Россиядә түркологияның үзәге. Сез беләсез, университет шулай ук түркология фәненең, Россия түркологиясы фәненең башында торган уку йорты. Бу менә түркология дигәнче татар теле бу нисбәттән кечерәеп югалып калмаячак. Юк, әлбәттә, бездә Казанда түркологияның нигезендә татар теле һәм татар әдәбияты булачак. Без татар теле һәм татар әдәбиятына нигезләнеп түркологияны үстерергә телибез. Ул элек тә шулай була, һәм киләчәктә дә шулай булачак. Безнең базабыз татар теле, татар әдәбияты, татар тарихы булачак түркология өлкәсендә эшләнә. Татар әдәбиятына чыннан да бер төрле имтиханы юк. Білесің, менә бұл сұрау біз әмір кафедрада сөйлескеніміз болды. Чынақта балалар не үшін татар әдәбиятынан бірден төрле имтиханы сұрағандар. Ол әлемде баяғы ихтияждан шығып. Бұл ешкімде де оқушыларымыздың татар әдәбиятына мөнәсәбәтле нашар, ясаның керек, сенде соны бар деген сөз түгел. Мен хатта бұл сөзіне әйтесін де келмейді. Ол бар ихтияж белән бәйле. Рус әдәбиятынан, рус филологиясына оқыра кергәндә келе икән рус әдәбияты. Балалар көп санда имтихан бирәләр. Бәтен бер имтихан бирәләр. Шуның кебек, бу шартта әгәр татар әдәбиятыннан имтихан кертелгән шартта моны сайлауның күләме артуыннан ишекләнми. Күрәбез, бердәм дәүләт имтиханнары, алар елдан-ел катлаулана бара. Әзерләнү өчен бик күп вакыт, энергия таләп ителә һәм балалар хәзер алар прагматиклар. Алар үзләренә берничә вариант укырга керү юлларын алдан уйлыйлар. Әйтик, филология юнәлешендә дә безнең кайбер белгечлекләргә рус теле җәмгыять белеме кирәк булса, икенче белгечлеккә укырга керү өчен моннан тыштаган әдәбият кирәк, тарих кирәк. Шуңа күрә әлбәттә балаларның, мен калсам, бу татар әдәбиятыннан бердәм республика имтиханын сайламавында һичшиксез менә бу моментларда чагылыштыра алгандар. Җәмгыятьтә рус милләтеннән булган яшә татарча белмәүчеләргә дә шундый психологик ситуация тудырырга. Татарча белмәү ул культурасызлык. Ул билгеле дәрәҗәдә түбәнлек дигәнме? Ни өчен без моны тудырмаска тиеш әле? Сезнең белән бергә